Анкарада көндүзгү саат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгін 2025 елның 16 сентябры сейшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән www.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоğan Дохада оештырылган чираттан тыш Ислам хезмәттәшлеге оешмасы Гарәп берлеге саммитында Израильнең 9 сентябрьдәге һөҗүме һәм региональ киеренкелекләрне күтәрүче ике яклы очрашулар үткәрде. Ул Төркиянең Катарга теләктәшлеген яңартты, Израильнең утны туктату сөйләшүләрен алып баручы Хамас вәкаләтлеләренә һөҗүмен гаепләде һәм тынычлык диалогының әһәмиятен ассызыклады. Эрдоğan моннан тыш Гыйрак белән террорчылыкка каршы көрәш һәм энергиядә хезмәттәшлек темаларын карады. Сугуд Гарәбстаны белән бергә Израильнең агрессиясын гаепләде һәм Сомали белән артучы бәйләнешләр һәм инвестиция мөмкинлекләре турында фикер алышты. Төркия Сүрия белән очрашуда әлеге илнең бердәмлеген яклавын әйтте, арадашчылык тырышлыкларын һәм саклану иминлек үсеш тармакларында ике яклы мөнәсәбәтләрне көчәйтү темасына басым ясады. Израиль армиясы атналар бу үзлексез бомбалаулардан соң Газа шәһәрен яулап алу өчен җир өсте һөҗүмнәрен башлап җибәрде. Бу утка тотулар күп катлы биналарны максат итеп фәләстинлеләрне көчләп күчерү өчен алып барылды дип хәбәр итә Axios мәгълүмат агентлыгы. Бу кискен вазгыять АКШ дәүләт сәркатибы Марко Рубионың яулап алынган Көнчыгыш Кудустагы Әл-Акса мәчете янында Беньямин Нетаньяху белән очрашуыннан соң башланды. Ике Израиль рәсми әйтүенчә, Рубио Нетаньяху Трампның һөҗүмне яклавын, әмма аның тиз арада башкарылып тәмамланырга тиешлеген белдергән. Рубио җир өсте һөҗүмнәренә каршы чыкмады дип белдерде югары дәрәҗәле Израиль рәсмие. Шулай ук АКШ рәсми әйтүенчә, Трамп Нетаньяхуны туктатмаячак һәм Газадагы геноцид турында карарны Израиль үзе кабул итәчәк. Бу Трампның сугышы түгел, бу Нетаньяхуның сугышы һәм ул нәтиҗәләр өчен җаваплы булачак дип белдерде ул. Израильнең югары иминлек җитәкчеләре шул исәптән армиянең генерал-лейтенанты Эйял Замир Нетаньяхуны бу адымның күбрәк Израиль хәрбиләренең үлеменә китерәчәге һәм Хамасны җиңә алмаячагы турында кисәтте. Грециянең Сирис утравыннан кузгалган кораблар Израильнең Газадагы блокадасын җимереп төбәккә гуманитар ярдәм илтергә тырышучы дөньякүләм Сумут флотына кушылу өчен диңгезгә чыкты. Оксигона көймәсендә Греция экипажы, Электрада төрле илләрдән җыелган активистлар бар. Флотка теләктәшлек күрсәтүчеләр портта җыелып, Фәләстин байраклары күтәрде һәм шигарләр сөйләде. Оештыручылар бу инициативаның Газадагы гуманитар кризисны ачып салуын, халыкара теләктәшлеккә этәргеч бирүен һәм ярдәм өчен имин коридор барлыкка китерүен ассызыклады. Моннан алдагы конвойлардан тагын да күбрәк катнашучыны үз эченә алучы чара Израильнең Газадагы камалышына каршы чыга. Венесуэла дәүләт башлыгы Николас Мадуро иленең Америка Кушма Штатлары һөҗүменә дучар булса, кораллы берлешкә әзер икәнлеге турында кисәтте. Ул тулаем 2,5 миллион гаскәри һәм сугышчының мобилизацияләнүен җиткерде. Мадуро телевидение аша ясаган чыгышында Венесуэланың тагын да көчле һәм бердәм рәвештә бәйсезлеген якларга әзер икәнлеген алга сөрде. Ул Вашингтонны басып алуны тормышка ашыру өчен хәрби тыкшыну эзләүдә гаепләде һәм АКШның канунсыз наркотиклар әйләнеше турындагы сүзләрен режим үзгәртү өчен сылтау буларак бәяләде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Türkiye Gümüştab başlığı Selçuk Bayraktar oğlu Azərbaycanğa səfər yasadı. Həm Əli ilinin Gümüştab başlığı Kərim Vəliyev, həm Saqlanu ministri Zakir Hasanov bilan işraşdı. Azərbaycan Saqlanu ministerliğinin bildirüyünə görə Hasanov Türkiye Azərbaycan münasibətlərinin tiran tarix, ortaq qiymətlər həm üzara ışanış negizində düzülüyün bilgiləb ötdü. Ул iki il arasındağı xizmətdaşlıqның onlarının iştəkçiləri arasındağı dostluq bəylənişləri arqasında tağın da nığı baruğun asızıqladı. Hasanov şulay uq Türkiye'nin Azərbaycanlı yoqlawın davam etüyünə rəhmət bildirdi, həm 15 sentyabrның Bakı şəhərinin azad etülü günü bularaq tarixi əhəmiyyətə iya bulun aytdı. Bayraktar oğlu üç şiratında mundu səfərlərinin ışanış həm dostluq negizində münasibətlərini nığıtu üçün mühim rol oynawın bilgiləb ötdü. Onun Azərbaycan Gümüştab başlığı bilan söyləşüləri Azərbaycan Qurallı Güclərindəki soңғы reformalar həm iki il arasında hərbi xizmətdaşlıqны tağın da üstürü yolları turunda bardı. İki yaqның da hərbi, texnik həm bilim өлкәсендәге xizmətdaşlıq, regional iminlik həm üzara qızıqsınu yatqan başqa məsələlər turunda fikir alışулары buldu. Başqa temalarga. Pakistanның Көнчыгыш Пенджаб төбәгендә су басу корбаннары үз йортларына кайта башлады. Мусон яңгырлары нәтиҗәсендә ташыган елгалар 2,5 миллионнан артык кешене күченергә мәҗбүр итте һәм якынча 100 кешенең гомерен өзде. Социаль шелтәрләрдә чыккан рәсемнәр һәм видеолардан күренгәнчә, элеккеге яшел басулар хәзер ком һәм балчык белән капланган. Кайткан кешеләр үз йортларын төзәтү белән бергә яңадан игеннәр игәргә кирәклеген сөйли. Пенджаб гадәттән тыш хәлләр идарәсенең гомум мөдире Ирфан Али Катхия белдергәнчә, су дәрәҗәсе акрынлап кими, кайбер районнарда коткару һәм ярдәм эшләре дәвам итә. Рәсми мәгълүматларга караганда, көчле явым-төшем һәм күрше Һиндстанның тулган бөяләреннән су җибәрү нәтиҗәсендә Пенджабта 4500дән артык авыл су астында калган. Һиндстан соңгы атналарда Пакистанга ким дигәндә 6 тапкыр су басу кисәтү җибәргән һәм бу су агымы Пенджаб елгаларын ташытып зур зыян китергән. Пакистанның рәсмиләре әйтүенчә, әгәр Һиндстан үз бөяләреннән су җибәрүне әкренләп башкарган булса, су басу шул кадәр көчле булмас иде. Су ташкыны хәзер Пакистанның Синдх төбәгенә таба хәрәкәт итә. Анда 2022 елдагы көчле су басуларда 1700дән артык кешенең гомере өзелгән иде. Tesla aksiyalari Elon Musk'ның şirketini yakınca 1 milyar dollarlık aktiflerin satıp alığından son 8%'dan artıq kıymetlendi. Bu adım milyarderinin kampaniyadagi kontrolün arttırıga tırışuun kürsəti. Köylövçü uyuşmağa yasalgan müracaatga qaraganda şirketinin yakınca 13%'na iya Musk her birisi 372'den 396 dollara kadar beyede bulgan 2 milyon 570 min aksiya satıp alıngan. Bu prosedura Tesla'nın robotaksi yasalma akıl hem robotexnika tarmaqlarında zor үсешкә erişkən очракта Musk'a 1 trilyon dollardan artıq төләү paketi turunda bildiruü bilen bir uçurğa tur keldi. Tesla İdarəçilər Şurası rəisi Robin Denholm axırғы vaqtlarda ясаган intervyularında әлеге төләү paketini яклады. AQSh ilbaşı Donald Trump düşənbə günü New York Times gazetına qarşı 15 milyar dollar küləmində məhkəmə iş açuunu elan etdi. Bugün min namusum həm abroyuma top düşürüşlər üçün 15 milyar dollar küləmində məhkəmə işi başlauım bilən gururlanan bu iş ilimiz tarixindəgi eng naşar həm eng buzuq gazetlərdən birisi New York Times gazetına qarşı deb yazdı Trump sosial media platformasında. Ул gazetni Demokratlar Partiyasının tavışı buluda gayiplədi. Min bunu hazırga qadarga eng zor qanunsuz saylov kampaniyasi ülüşü deb sanayım. New York Times'ның Kamala Harris'ni yoqlauı gazetning oldingi bitine urnaştırıldı. Bu muңаршы işitilmәгән нәрсә дип bildirdi ул. Trump үзе һәм birlikdaşlarına qarata дистәләрчә yıllar yolgan сөйләү usulun kullanуны сәбәпле gazetni tanqidledi. New York Times миңа каршы ялган сөйләү тап төшерү һәм абруйымны киметү белән бик озак шөгыльләнде һәм бу хәзер туктаячак дип әйтте ул. Трамп бу мәхкәмә эшенең Флорида штатында ачылуын белдерде. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре.
Muhterem tыңлаучылар, якшәмбе көнне 14 сентябрьдә Татарстанда бердәм сайлау көне узды. Республика халкы Татарстан рәисен сайлады. Сайлауларда 4 намзәт катнашты: Рөстәм Миңнеханов, Хафиз Миргалимов, Виталий Смирнов һәм Руслан Юсупов. Татарстан Республикасының гамәлдәге рәисе Рөстәм Миңнеханов төбәк җитәкчесе вазифасына сайлауларда беркетмәләрнең 100%-ын эшкәрткәннән соң 88,9% тавыш җыйды. Икенче урында Хафиз Миргалимов, аның өчен сайлаучыларның 4,97% тавыш биргән. Өченче урында 4,20% тавыш белән Руслан Юсупов. Виталий Смирнов өчен Татарстан халкының 1,90% тавыш биргән. Муниципаль сайлауларда 11,400-дән артык кандидат катнашты. Алар арасында төп партия вәкилләре һәм үз-үзен тәкъдим иткән 2600-дән артык кеше бар. 2752 сайлау участогы иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр эшләде. Язучы Татарстан китап нәшрияты мөхәррире Вахит Имамовка Татарстанның халык язучысы медале тапшырылды. Бу хакта нәшриятның Telegram каналында хәбәр ителә. Исегезгә төшерәбез, 2024 елның 21 аенда Вахит Имамовка Татарстан рәисе указы нигезендә татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык иҗади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының халык язучысы исеме бирелде. Шулай ук Татарстан китап нәшрияты мөхәррире Илһам Ногманов Татарстан язучылар союзына кабул ителде. Хезмәттәшләребезне котлыйбыз, дип әйттеләр хәбәрдә. Бүген 16 сентябрьдә кичке 6-да Уфаның Башкирия сәүдә үзәгенең вакыйгалар урыны залында Татар дресс күргәзмәсенең рәсми ачылышы узачак. Күргәзмәне Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге оештыра. 2020 елда узган беренче проект уңышлы булганнан соң икенчесе дә шул ук юнәлештә дәвам итә. Татар милли киеменә кызыксыну уятасыбыз һәм аны заманча контекстта күрсәтәсебез килә. Татар дресс проекты үткәннәребезгә сокланып, киләчәккә өмет белән шигаре астында эшләнә, диде Татар-информ хәбәрчесенә проект авторы, Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге җитәкчесе урынбасары Гөлшат Сафина. Образларны төрки йөзләр этнопроекты һәм Уфадагы Нур татар дәүләт театры тәкъдим иткән. Программада Уфаның Нур татар дәүләт театры спектакльләреннән образлар белән танышу, Айгөл Усмановадан тәмле сыйлар, Зәйнәп брендыннан үлән чәе, татар бизәнү әйберләре һәм аксессуарларның күргәзмә сатуы көтә, диде Гөлшат Сафина. Керү бушлай, дресс-код, милли образ яки аксессуар. Егерме 21-28 сентябрь көннәрендә Самарада 7-нче төбәк ара театраль Идель фестивале узачак. Чара кысаларында 22 сентябрьдә Самарның Максим Горький исемендәге Академия театры сәхнәсендә Әлмәт татар дәүләт драма театрының Ат карагы спектакле күрсәтеләчәк. Вакыйгалар 1917-23 елларда татар төбәгендә революция һәм гражданнар сугышы чорында, хисләр кискенләшкән һәм кешеләрнең чын йөзе ачылган заманда зур үзгәрешләр вакытында бара. Яшь Совет хакимияте бөтен Казан губернасы авылларында эшетүче ат караклары шайкасына каршы тора. Төп геройның чын тарихи прототипы бар. Пьеса авторы Туфан Миңнуллин әлеге әсәрне 40 томлы җинаять эше белән танышып язган. Режиссер Айдар Жаппаров тырышлыгы белән бер гасыр элек булган вакыйгалар театр сәхнәсендә бүгенге көндә дә актуаль проблемалар буларак тасвирлана. Спектакль татар телендә русча тәрҗемә белән барачак, диелә хәбәрдә.
Qozanda 13 сентябрьдә гадәттәгечә көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Аларда яшелчә, ит, сөт продукциясе тәкъдим ителә. Килүчеләрне һәр шимбә иртәнге 6-дан көндезге 1-гә кадәр көтәчәкләр. Көзге ярминкәләр казанлылар һәм кырлардан авыл хуҗалыгы продукциясын алып кайтучы авыл кешеләре өчен зур файда. Алар өчен продукцияны сату казанлылар өчен беренче кулдан алу мөмкинлеге. Икмәк үстерүчеләргә, авыл хуҗалыгы продукциясе үстерүчеләргә рәхмәт. Игенчеләрнең һәм авыл кешеләренең хезмәте гомер-гомергә иң хөрмәтле хезмәтләрнең берсе булган дип шәрехләде Казан мэры Илсур Метшин. Узган елдагы кебек үк авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә бәяләр ваклап сату бәяләреннән түбәнрәк булачак, якынча 10-15%. Сәүдә атна саен шимбә көннәрендә 14 һәм якшәмбе көнне бер мәйданчыкта оештырылачак. Барлык мәйданчыкларда да ветеринария, санитария таләпләренең үтәлешен тикшерәчәкләр һәм юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итәчәкләр. Ярминкәләр декабрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Быелгы язгы ярминкәләр йомгаклары буенча шәһәр халкы 72 тонна бәрәңге, 143 тонна яшелчә, 12,600 литр сөт сатып алган. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Төркиянең Балыкесер шәһәрендә бер-берсеннән уникаль дистәләгән сыр төренең итештерелүен беләсезме? Бик күп культурада аш табыннарының алыштыргысыз тәме булган сырның тарихы безнең эрага кадәр 5000нче елларга кадәр барып тоташа. Якын көнчыгыштан һәм Авропадан килеп чыгуы уйнанылган сыр Төркиядә дә күп кулланылган ризык. Анадолуның һәр төбәгендә төрле сорттагы сырлар итештерелә. Мәдәни яктан сакланучы, икътисади кыйммәт буларак якланучы сырлар Төркиядә 1995 елдан бирле географик ишаратның саклануы астында үсеш ала. Төркиянең сыр итештерелү ягыннан иң бай урыннарыннан берсе Балыкесер төбәге. Оңдырышлы Балыкесер җирләре һәм мәрмәр һәм дә Эге диңгезе буенда урнашкан. Ия булган география һәм климат өстенлекләре шәһәрнең бөтен илчеләрендә, районнарында бай мәдәниятне һәм гырыф-гадәтләрне барлыкка китерә. Төбәккә килеп урнашкан йөрәкләр, татарлар, босниялар, албаннар, грузиннар, черкезләр кебек төрлекчелек һәм сөтчелек белән шөгыльләнүче халыкларның йогынтысы белән биредә сөт итештерелүе югары күләмдә һәм икътисади кыйммәте булган сырның да төрләре бик күп. Бер тик шушы төбәктә генә теркәлгән 50гә якын сыр төре бар. Төркиянең сыр җәннәте дип йөртелүче Балыкесер көненә 2200 тонна итештерү белән Төркиянең беренче 3 шәһәре арасында тора. Балыкесердәге мөгезле эре һәм вак төрлекнең утлавыкларда табигый ысуллар белән токлануы аркасында биредә итештерелгән сырлар тагын да тәмлерәк була. Балыкесернең кайбер сыр төрләре брендка әйләнгән булса да, шактый авыл җирендә һәм үй шартларында эшләнгәне өчен танылмый. Бу тәм ләззәтләренең танытылуы өчен 2 ел алып барылган тикшерүләр нәтиҗәсендә җирле сырлар теркәлгән 50 сырлы шәһәр Балыкесер исемле китап әзерләнде. Балыкесердәге сыр төрләренең хикәясе, тарихы һәм ничек ясалуы анlatылган китапка
юкка чыгу коркунычы астында булган сыр төрләре дә кертелгән. 50 сырлы шәһәр Балыкесир исемле китап Кытайның ЮНЕСКО гастрономия өлкәсендә иҗади креатив шәһәр дәрәҗәсенә ия булган Макао шәһәрендә 2019 елда үткәрелгән Халыкара Gourmand Cookbook Award бәйгесендә Төркияне вәкиллек итте. Берин Бал Онур һәм Нәшә Аксой Бибер әзерләгән китап сыр һәм сөт категориясендә номинациясендә Германия, Канада һәм Франция белән бергә 12 финалистны узып, дөньяның иң яхшысы булып сайланды. Буларны беләсезме? Мактарам таңышар. Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.